Хәерле көн, хөрмәтле Фарид Хәйрулла улы, Ринат Зиннур улы, хөрмәтле делегатлар. Урта Азияда ярты миллион татар яши. Алар башка милләтләр арасында үз татарлыгын югалтмаган. Татарлар дөнья буенча төрле сәбәпләр аркасында таралган. Ничек без үзебезне саклап калырга омтылабыз? Мин шул мәсьәлә турында берничә сүз әйтәм. 2008-2010 елларда без Чак-Чак пати, Татар пати шикелле күңел ачу чаралардан үткәрдек. Бу чаралар үзәк эшен әлбәттә алып баруны төрлеләндерде һәм яшьләрне оештыруда ярдәм итте. Яшьләр бүгенге көндә заманча милли мәдәният белән кызыксына. Бергә ял итү татар яшьләрен берләштерә. Кызганычка каршы, күп кенә яшьләребез мин татар дип байрак һәм Казан сурәте белән магнитик сатып алу белән эш бетерә. Милләттәшләребез, шундый милләттәшләребез туган телен, мәдәниятен, тарихын укырга тырышмый. Күпләр минем белән килешә дип уйлыйм. Әмма бүгенге яшьләрнең тормышка карашы башкарак. Бу тормыштан теләгәнен алырга, белем алырга һәм үсештә булу. Берничә ел элек яшьләр белән эшләребезнең юнәлешен үзгәртә башладык. Татар күңел ачу чараларына укыту компонентларын куштык. Бүгенге көндә без интеллектуаль һәм системалы рәвештә төрле чаралар күбрәк үткәрергә тырышабыз. Иртәгә безнең яшь вәкилләребез татар телен, тарихын, мәдәниятен, татарлыгын сакласын дигән максат белән безнең оешмаларыбыз эшли. 2015 елы декабрь аенда мин Акыл фабрикасы проектына катнаштым. Бик зур рәхмәт сезгә шул проект өчен. Шул проектны без үзебездә Казахстанда гамәлгә ашырырга тырыштык, ләкин нәтиҗәсе бик яхшы чыкмады. Әгәр мөмкинлек булса, яшьләр арасында яңа үсеш алу өчен безгә Казахстанга Казаннан яшьләр килеп шул проектны дәвам итсен иде дигән теләк бар. Әлеге этапта безнең милли үзаңны үстерү өчен дәүләт телләре казах, үзбәк, кыргыз туган телне өйрәнүгә булыша. Чөнки бу телләр кардәш телләр. Әмма бу өлкәдә проблемалар да бар. Иң беренчесе бу квалификациялы татар теле укытучылары җитмәү. Бездә һәрбер өлкәдә, Казахстанда милли якшәмбе мәктәпләр бар, анда татар теле сыйныфлары эшли. Шул мәктәпләрдә яки безнең хөрмәтле әбиләребез эшли, хәзерге яшьләрне ничек кызыксындырырга белми, яки үзлегеннән өйрәнгән яшьләр ничек кызыксындырырга беләләр, әмма аларга белем һәм тәҗрибә җитми. Бу мәсьәләне шишергә безгә Татарстан югары уку йортлары студентлары ярдәм итә алыр иде. Ничек дисәгез, сөйләп бирим. Татарстанның студентлары, татар теле факультетларының студентлары, мәсәлән, шул безнең якшәмбе мәктәпләрендә практикаларын үтә алыр иде. Һәрбер шәһәрдә безнең югары уку йортлары бар. Мәсәлән, Павлодарда Дәүләт университетының педагогика һәм психология кафедрасы шундый студентлар белән эшләргә әзер. Бу дөньяда таралган практика, студентлар алмашы. Хөрмәтле дуслар, быел форум яңартылган форматта үтә. Форумнардан алган тәҗрибәне, идеяларны біз үзебезнең оешма эшенә кертергә тырышабыз. Бүгенге форум күңелсез лекцияларны үзгәртә. Мозговой штурм һәм чын проектларны тормышка чыгару максатында эшли. Безнең татар оешмаларының үсеше милли дәүләтләр эшенең мөһим сәяси юнәлеше. Илләрдә татарлар үзләрен этник яктан да, гражданлык ягыннан да ирекле сизенә.
Илләребездә яшьләрнең иҗтимагый эшләргә катнашырга зур мөмкинлекләр бар. Мәсәлән, мине һәм минем сеңлемне 2002 елда әнием татар үзәгенә китерде. Менә минем үзәк эшләренә актив катнашканыма 15 ел була. Хәзер мин безнең Павлодар өлкәсендә Казахстан Халык Ассамблеясының барлык милли яшьләр оешмаларының җитәкчесемен һәм быел өлкәбезнең маслихатының депутат булып сайландым. Сезгә дә бу юнәлештә барырга киңәш итәм.